Хөрмәтле тамашачылар, киске телевизор тура эфирда үдешен дәвам итә. Бүген башкорт теленең өченче таганы Төньяк Көнбайыш диалект турында һөйләшәбез. Юлдаш Мөхәммәтович, бuna шәҗәрәләр турында һөйләшкән сакта шундай бер фикер дә ишетелеп кала. Башкортлык ул сословие дигән. Бuna ошо фикер нигезлеме икән? Шул фикердең бернинде нигезе юк әлбәттә. Үзеннән-үзе, менә 19 булат алхак башкорттар үзеннән-үзе берничә сословие бүленгән. Ул типтәрләр битендә үзләре башкорт вотчинниктар, асаба башкорттар, башкорт типтәрләр, башкорт крестьяннар. Ягъни төрле алар үзеннән-үзе төрле сословиеларга бүленгән. Һәм менә шул әйтәләр бит инде кемдер әйтергә маташа, менә янәһе кемдер анда татарлармы, мишәрләрме, сугышлармы җирле булган өчен үзләрен башкорт дип язгандар. Менә, мәсәлән, мин үземдә олигарх дип язсам, мин олигарх буламмы, була аламмы? Әлбәттә юк. Ничек кенә язмаһам да, кайдагында нинди дигән дәфтәрләргә, метрга кертмәһәм дә, барыбер мин үзем булып калам бит инде. Шулай ук шул вакытта ла шулай ук башкорт нәйенә ямагатына башкорт ровының эсенә асабалыкка бер нисек тә просто так үзенең язудан гына тик керергә булмай. Шуңа күрә ул фикердән бер ниндәй нигезе юк әлбәттә. Ул нисек на уровне популизма дип әйтергә була. Һәм бuna әйтеп үттек тапшырудың дәвамында Төньяк Көнбайыш диалект ул әдәби башкорт теленең араһына дип әйтәйек, диалектлар араһына яңгырак кына, сагыштырмаса яңгырак кына индерелгән. Бу турыла 100 ел самаһа бер булат сама бәхәсләр бара һәм яңгырак ул өченче зур диалект итеп башкорт теленең кабул ителде. Академик Зинур Нургалин уны башкорт теленең өченче таганы дип белдерә. Әгәр дә фәндә быга тиклем без бары тик көньяк һәм көнсыгыш диалектларда гына карайлык, хәзер Төньяк Көнбайыш диалектла карайбыз. Һәм бuna ошо диалектларда һөйләшү ул безне байытамы икән? Бездәлесенә, һеҙҙең фекер. Менің уйлауымса, диалект булып калырга тейеш. Әдәби тел ул без шул әдәби телгә ынтылырга тейешбез, матуррак һөйләшергә тейешбез. Минем шундай уем инде. Чөнки телде яратырга кирәк, уны матур итеп һөйләшергә өйрәнергә кирәк. Һәм диалект бuna мин ишеттем инде. Кеше һөйләй бит инде. Башкорт телен диалект телендә өйрәтә башлайбыз. Минем уйлавымса, ул дөрес түгел. Ни өчен? Чөнки башкорт телен әдәби телдә өйрәнергә тиештер. Бuna һеҙ әдәби матур башкорт телендә һөйләшәһегеҙ. Якташтарыгыҙ менән үзара диалектта һөйләшәһегеҙҙер. Һеҙҙең башкортса һөйләшеүегеҙҙе ишеткәс, улар нимә дип әйтәләр? Әдәби телдә һөйләшеүегеҙҙе Һин кайдан шул тиклем матур һөйләшәһең дип аптырайҙар. Минең уйлауымса, ул гимназияла уҡығаным. Бына гимназияла беҙҙе шул тиклем һәйбәт уҡытыусылар уҡыттылар. Беҙ дәрестәрҙә, беҙ тарих дәресен, тормош һабаҡтары дәрестәрендә, тарих дәрестәрендә гел башҡортса ғына һөйләшә торғайныҡ. Беҙ ул дәрестәрҙе башҡортса өйрәнә торғайныҡ. Бына шул моғайын минең күңелемде башҡорт телен нығыраҡ яраттыртам икән. Шулай итеп нисек аңлатырға. Демәк, уҡытыусыларығыҙ һеҙгә шундай тәрбиә бирә алған, телгә һөйөү тәрбиә бирә алған. Гимназияла беҙгә шул тиклем яҡшы итеп тәрбиә бирә. Һәм беҙгә шылтыратыу бар, хәйерле кис, беҙ һеҙҙе тыңлайбыҙ. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, хәйерле кис. Тыңлайбыҙ һеҙҙе. Мин Хисмәт Юлдашев булам. Тыңлайбыҙ. Тырышым менән Ырымбур өлкәһенән. Бына 70-нче ел аҙаҡлары, 2-нче ел башларында Мәскәүҙә уҡығанда байтаҡ олимпиаданы бит инде обслуживать итергә, олимпиаданы теге менә төҙөлөшләрҙә, шунан ресторан, башҡа ерләргә ҡыҙлар, егетләр килделәр инде эшкә. Шунда аралашырға туры килде. Ул ваҡытта земляшство тигән яҡташтар советы була торған инде ойошмаһы. Шунда дин буйынан ҡыҙлар бик күп булды, егетләр. Шуныһы ҡыҙыҡ, улар күбеһе татарса һөйләшеп йөрөнөләр. Аларҙы ғәйепләй тә булмай инде. Бик күпләре ояла торғайнылар дин буйы һөйләшенән.
Мына шундай күренешләр бик янды көйдерә торгайны. Аңлайсызмы, улардан ничә көйләшмәегез? Башкортса бит инде ул дин буе һөйләшелә. Белә, һездә таныштыр дин буе һөйләшә шунда торган кешеләргә. Әлбәттә танышайым. Кемнәр көлә, анда Баймактан килгәннәр, Бөргәндән килгәннәр дип әйтә торганнар инде. Шул минем үземә дә бәйләнгәннәр булды. Әле без һезнең көньяк диалектта һөйләшкәнегезне тыңлап торабыз, шулай бит? Әйе, менә Шагыйтагиштың бер кызык ние бар. Мәдәк шундай бер күренеш инде. Теге һуңгы елларында гомеренең күзенә насар күргән, колагына насар ишеткән, шулай да бөтен нәмәне күреп, белеп торган, колагын терәп радио тыңлаган инде. Һәрбер ядысын асыраткан һайын нәмәләр һөйләр булган. Менә бер күренекле генә кешене тыңланым әле радионан. Башкортса бик дөрес һөйләшә, татар түгел микән дигән инде. Элек бит инде менә хәзер безнең балалар да бик дөрес һөйләшә. Хәзер диалектта шундай матур диалектта һөйләшкән кешеләр ирек. Мин уйлыйм, диалект ул яшәргә тиеш. Рәхмәт фикерегез өчен. Рәхмәт фикерегез өчен. Ысынлап та безнең тапшыруга ла республиканың төрле төбәкләреннән, хәтта күрше өлкәләрдән килүче милләттәшләребез килә һәм улар әгәр дә үзләренең диалектларында һөйләп торалар икән, ул шул тиклем ямьле күренеш һәм ысынлап та безнең башкорт әдәби теле тап ошо диалектлар исәбеннән байый. Бұл галимдар тарафынан инкар ителмәй, әмма шулай да диалектларда һөйләшүче милләттәшләребез дә без бүген танырга, ситләтмәскә тиешбездер. Ошо турала Бөтәрәсәй башкорт теле укытучыларының беренче Бөтәрәсәй съезында Ради Хабиров та белдергәйне, бер генә башкорт сүзе әйткән кешене лә ситләтмәйек дигәйне. Ысынлап та буны без инкар итмәскә тиешбездер. Тагы ла шундай бер һорау бар. Киләсәктә тел ул халыктың милләт күрһәткесе булудан туктый дигән фикердә бар. Ягъни бөтен халыкларда бер телдә һөйләшә һәм бары тик милли улан гына кала. Бuna ошо фикергә карата һезнең карашыгызны белгә килә ине. Юлдаш Мөхәммәтович, һез нисек уйлыйсыз? Милләт формалашу сакта сырда битендә 19-нчы буатта битендә шундай принцип туды, бер милләт, бер тел. Ул француз милләте нигендә битендә, мисалында немец милләте мисалында битендә шулай ук, шулай ук совет заманында килеп сыккан принцип бер тел, бер тел, бер халык, бер мәдәният дигәндәй. Ләкин әлеге вакытта ошо карашыбызды үзгәртергә тиешбез, чөнки ошо безнең телдә лә нетергә, әйтергә тиеш түгелбез, баятырга тиешбез бит инде төрле мәдәниятебезне, чөнки без беләбез инде, менә совет заманында беләбез, булды шундай Малахай дигәндәй, Курай Малахай, менә был башкорт битендә. Ләкин без беләбез инде, төрле башкорттар бар, төрле көендәре бар битендә. Тақиялы башкорттар бар, Камса төрле башкорттар бар. Шулай нидер, күсмә халыктар, кочевниктар булган башкорттар булган битендә һәм ултырак башкорттар. Ултырак башкорттар. Әйе, шуңа күрә телгә дә шулай караш булырга тиеш. Безнең төрле телдәрбез бар, төрле диалектлар телдәрбез битендә, төрле диалектлы телебез. Ләкин biz bilirge teyişbez, anlarga teyişbez, что телләрдән, диалектлардан башка безнең төп телебез бар. Ул безнең әдәби телебез, ул безнең дәүләтчелек телебез. Именно мин әле һөйләшкән телебез бит инде була. Ләкин параллель рәвештә безнең диалектлар тәшкил итә бит инде, ул көнбайышта күбәһе бит инде, төньякта бит инде. Алар да тоже ситкә тибергә ярамай. Укырга дип родной ситләтмәйбез, инкар итмәйбез, үзебезнең арабызга алабыз һәм безгә шылтыратучы бар ине, алып өлгерәбезме тапшырудан адагына тиклем? Һаумыгыз? Бәйләнеш өзелгән, тапшырудан адагына ла якынлашабыз. Без интерактив тавыш бирү игълан иткән тапшыру башында һәм 88% әйе дип җавап биргән, диалектта һөйләшү ул хуплайдар димәк был кешеләр. Шулай итеп кыска гына йомгак яһайбыз, Юлдаш Мөхәммәтович әйтте. Үзенең фикерен, Яткар Рәхәтович, һезнең фикерегез. Диалектлар бездә байтамы? Безнең диалектлар, әгәр дә менә северо-запад диалектны алсаң, ул байытмый.
Неге? Не ішіне алып қарақ Дауыт Ибылтай өзінің шиғырларын татарша алып барып еткірмеді халыққа. Әмма тап төньяк көнбайыш башкортлары диалектында Шәхзәдә Бабич үзенең шигырьләрен язган. Ләкин оның да бар шиғырлары. Тоже смыслына барып етмей. Аны мен просто вақытысына аласым келмей ол турыда. Әйтәсем келе мына төп башқұрт литературный тілләре. Әдәби тіл бит. Ул булырга тиеш бөтен башкортларда. Ул норма, әмма әдәби телдән тышта диалектлар бар һәм без аларда инкар итәргә тиеш. Әйтәсем килә менә бит 40 основной 40 родны или 40 менә алар бит төрле җирдә, Великий Башкирия, Крымда да яшәгәннәр половцы. И менә Аргаяшны алып карыйк, или Северо-Западный. Аның барысында диалекты төрле. Ләкин менә литературный тел аларның барысында объединяет, менә Юлдаш әйткәнчә. Әйтәсем килә, менә Башкортстанда чыга шундый талантлы кешеләр, йырчылар, язучылар. Ләкин алар төп менә шул безнең башкорт телендә язарга, йырларга яраталар. Менә Фирдәүс минем Казанда яши бит инде. Күп йырчылар аңарга тәкъдим итә, башкортча өйрәтергә дип инде. Ишнигәндә аның диалектлары бар бит, үзенчә. Шулай булгач, мин әйтәсем килә, менә шул безнең литературный диалект башкортска теленең төп әдәби телебез булырга тиеш. Уның нормалары хакланган, кертелгән, ул 100 ел самаһы элек дип әйтәйек, кабул ителгән, әмма без бүген шуны ла әйтергә тиешбездер, әдәби тел, диалекттар исәбенә барыбер да баерга тиештер ул дип килешәһегезме? Ну, северо-западный тел ул баетмый. Һеҙҙең Альберт Әдибович фекерегеҙ? Минемчә байыта, чөнки бөтен дөньяда диалектлар ул телне байытып тора. Һәм диалектларда җырлар җырлана. Нинди илгә генә барсагыз, анда диалектта җырлау хуплана. Әлбәттә ул әдәби тел дәрәҗәсенә претендовать итмәй. Әмма үз телендә йырлай, үз телендә аралаша. Кешенең йөзенә карап, аның сөйләгән теленә карап, аңа бәя бирәбез. Һәм шулай итеп, ысынлап та безнең һәркемебез үзенең диалектында һөйләшергә хакы бар дигән теләктә тапшыруды йомгаклайбыз, хушлашабыз, һеҙҙең менән һау булығыҙ.